Исәмсез адамнарны башлыйбыз. Студия Серия Хабибулина безнең бүгенге чыгарылышта. Берәүләр җитештерә, икенчеләр сата, өченчеләр эшмәкәрләр эзли. Татарстан җитәкчелеге районнарның үсеш мөмкинлекләрен ничек сынап карый? Мы должны создавать условия всем видам бизнеса. Татпотребсоюз карабын Оренбург үрнәге урыныннан кузгата алырмы? Райполлар яңа форматта эшли башлый. Тәҗрибәсен чыгарма яңалык нәтиҗә бирерме? Халыктан яшелчәләрне, артык яшелчәләрне җыйып алырга тиеш. 3 тиенлек пенсия өчен алтын бәясе чыгым атна кадакларында. Әбиләр кыздыра, кыймак түгел, тау битен. Кайсы авылда хәзер әбиләр пати бар? Уңышларны күрсәтәләр, җитешсезлекләрне таныйлар. Бу атнадан республика җитәкчелеге районнарның эш нәтиҗәлелеген тикшерә башлады. Кайсысы ничек үсә, нинди мәсьәләләргә игътибар җитми, кайсы сораулар даими контрольдә һәм икътисадка өстәмә акча китерә. Районнарга җитәкчелек инде саннар, күрсәткечләр белән танышып килә. Урында исә булганны бәяләп, үсеш нокталарын билгелиләр. Бу атнада ниләр ачыкланды? Урта һәм кече бизнеска игътибарны арттырасы бар. Сөтчелек белән терлекчелек аксый, демография борчый. Берничә район мисалында хәлне Гүзәл Алимова ачыклады. Монда кул белән көненә 20 килограмм пилмән бөгәләр. Ит цехында 12 төр колбаса ясала. Бу зәйдә әле узган ел ахырында ачылган агропарк. 2,5 тонна яшелчә эшкәртәбез көнгә, 5 тонна хәтле ит эшкәртергә сәләтле һәм 2,5 тонна ярмалар тергәклибез. Безнең хезмәт коллективы 22 кешедән тора бүгенге көндә. Алга таба инде продукцияның китүенә карап 25-30 кешегә җиткерергә исәпләбез. Агропарк әлегә тест режимында эшли. Якын арада тулы куәтенә эшкә җигәргә исәп итәләр. Керемнәр чыгымнарны капларга тиеш. Кайсы фермер күпме яшелчә үстерәчәк, күпме инде бертөкле культуралар үстерәчәк. Күпме ит продукциясы әлбәттә үстерәчәк, чөнки агросәнәгать паркына көндәлек инде чимал кирәк. Шуңа күрә без бүгенге көндә инде әлбәттә төп чимал ул үзебезнең район фермерларыннан, үзебезнең районның шәхси хуҗалыкларыннан килергә тиеш. Инде җитеп җитмәгән, инде без күрше-тирә районнардан да әлбәттә алырбыз дигән өметтә калабыз. Президент бу атнада агропаркка күз салды, үз киңәшләрен бирде. Бу производство, бу торговый зал өчен генә түгел, торговый залга нигенә бу эшләргә тиеш торговый сетләр белән. Ул алдан ук нитәргә тиеш. Бу оборудование әгәр дә эшләмәй икән, хотя бы бер 16 сәгать көнгә. Аны бит кайтарга кирәк, моны бит. Буны җылтырга кирәк, тутырга кирәк. Бу яңа проект районның яңа үсеш ноктасы булырга тиеш. Монда һәр вакытта да якты, 21 градуста ким түгел. Лениногорскида да бар андый үсеш ноктасы. Монда 3 гектарлы теплица торгызганнар. Һәр татарстанлының истәлендә яңа изгән яшелчә булачак дип вәгъдә итәләр. Елна 4000 тоннага якын помидор, кыяр үсәчәк. 227 миллионлык проект бу. Теплицаның икенче чиратын сафка бастырырга 120 миллион кирәк булачак. 5% кредит һәм 20% субсидия программасын кулланганнар. Теплица 5 елдан соң үзен аклый башлаячак дип өметләнәләр. Монда компьютерлаштырылган күбәйбер гидропон система белән ул кыярлар менә шундый матларда һәм кубикларда үзенә питание алып торалар. Районнар үсеш юлларын эзли табалармы, нәтиҗәләрен инде узган ел күрсәткечләре буенча Зәй районы мәсәлән республиканың социаль-икътисади рейтингында 16-нчы урынны алып тора. Хезмәт яшендәгеләрнең 4/1 кече һәм урта бизнеста булса да, тулаем территория продуктында аларның өлеше 15%. Президент эшмәкәрлек өчен шартлар кирәклеген ассызыклады. Мы должны создавать условия всем видам бизнеса. Вы человек, который прошли школу бизнеса, понимаете, что бизнес – это риски. Люди рискуют своим состоянием, рискуют своим здоровьем. Когда занимаешься бизнесом, надо и кредиты брать, и выстраивать отношения с контрагентами, поэтому обучать людей, помогать – это вот наша главная задача. Бу районнар өчен уртак киңәш социаль-икътисади үсеш буенча Лениногорск 14-нче урында. Район бюджетының 18% кече һәм урта бизнеска туры килә. Аңа өстәп терлекчелекне һәм сөт җитештерүне арттырырга кирәк. Сегодня ваш валовый объем производства молока, это зимний период, это деньги, другого нет. У вас
106 тонн молока. Вот Азнакаевский район 120 тонн молока свыше. А если возьмем Кукмарский район, 253 тонны. Это же деньги. Районнарның мөмкинлекләренә карап проблемаларда төрле махсус икътисади зонасы белән Алабуга башкалардан бер баш өстен тора. Индустриаль паркы булдырылды. Кече һәм урта бизнес өчен әзер офислар, складлар, җитештерү биналары тәкъдим итәләр. Әмма районга килгән Алексей Песошин әйтүенчә, әлегә бу мәйданнар 60%-ка гына тула. Алдынгы дигән районнарда да әле эш җитәрлек. Республика буенча рейтингка күз салсак, беренче урында Казан, аннан Әлмәт һәм Лаеш районнары тора. Тулытырып бәя биргәндә инде без эшсезлек дәрәҗәсен, инвестициялар күләмен, авыл хуҗалыгының продукциясының артуын күз алдында тотабыз. Бүген республикада муниципаль дәрәҗәдәге сәнәгать мәйданчыгы һәм 14 индустриаль парк эшли, аларда 1400-гә якын резидент теркәлгән. Һәр кеше үзе уйланырга тиеш. Ничек ул, нәрсәгә үзен ничек эш белән тәэмин итә, нәрсәгә ул сәләтле, нәрсә эшли ала. Менә шушындай уйлар булырга тиеш һәрбер кешедә. Ул бит әле теге менә алмапыш авызыма төште генә түгел. Әлмәт җиләк бистәсен булдырды. Лениногорскида теплица, Зәйдә агропарк эш бара. Республика хөкүмәте шартлар тудыра. Әлегә бу мөмкинлектән җитәкчеләр тиешенчә куллана белми. Бу атнада узган утырышларда моңа тагын бер мәртәбә ишарә ясалды. Гүзәл Әлимова, Гөлнәр Сәйфетдинова, Фирүзә Хәмидуллина, Илшат Әюпов, Фирих Хәбибуллин, Иншат Мөхәммәтов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда 840 авыл һаман да кибетсез яшәргә мәҗбүр. Мисал өчен Казанга терәлеп торган Биектау районының 50 авылында югалар. Гадәттә җирле җитәкчеләр дә, эшмәкәрләр дә моны кичкенә салаларда кибет ачу икътисади яктан отышсыз булуына сылтый. Тик машина белән китереп сату да һәр урында халыкны канәгатьләндерми икән. Кайбер җирдә алып барган товар кире кайта. Хәзер Татпотребсоюз халык белән эшләүнең яңа алымнарын күршеләрдән өйрәнә. Оренбург тәҗрибәсе нидән гыйбарәт? Бу хакта Руслан Хәснетдинов. Иртәнге сәгать 9 Биектау заводында күмәчләр инде күптән пешкән, машинага ипине суынмасын өчен тиз-тиз тутыралар. Чөнки кибетсез авылларда аларны дүрт күзләп көтәләр. Биектау районындагы кибетсез авылларга азык-төлекне һәм көнкүреш кирәк яракларын төгәл исемлек буенча алып киләләр. Мисал өчен, Татар Әйшәсе авылында 163 кеше гомер кичерә һәм шушындый автолавкалар сишәмбе һәм җомга көннәрендә килсә, Байкал авылына дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә сәүдә итәләр. Татарстанда 840, Биектау районында гына 50 авылда кибет юк. Ел буе махсус машиналардан сәүдә итсәләр дә, кышын бу эш авырлаша. Буран еш чыкса, юлларны ачып өлгермиләр. Машиналы булганнар кирәк яракка Биектауга чапса, ялгыз әбиләр офыкта бу машинаны көтеп юана. Прочные, хорошо. Что привозят, то покупаем, кому что надо. Нам хватит, она вот на следующей неделе приедет. В основном и пиляр, молочный продукт, товар. Ну, Кайсы-Вахатта, конечно, погода против нас, но мы все равно стараемся. Жайкин тырга киләләр, чыгалар инде. Кыш көне менә 2 әби инде шу. Монысы Келәтле авылы, монда 50 кеше яши, машина янына 2 нина гына чыга. Яшьләр районга йөри. Она мне дает в долг. Мы отдаем. До пенсии. До пенсии, да. Сатылмый калган товарларны Татпотребсоюзга алып кайталар. Безнең Казан шәһәре янына якынлыгы безгә дә бер караганда авыррак инде ул. Без барабыз, аның или кешеләрнең балалары кайта, или теге туганнары кайта, нәрсәләр алып кайталар. Шуңа күрә әйтәсем килә. Товар кире дә кайта, яннары ул авылларда именно теге кибет төзеп, сатучы тотып, ул экономически безнең өчен невыгодно инде. Русча исем язылды, татарчасын да язарга мөмкин. Менә китаплар куябыз кеше куллансын өчен. Әлмәт районында табигать биргән байлыкны җыя да, сата да беләләр. Аеруча халык арасында файдалы үләннәр популяр. Ел буена дип әзерләнгән 60 килограммнан артык үлән җитми дә диләр. Бу үлән бөтенесе дә безнең аяк астында. Шуны җыеп кулланырга белергә кирәк. Бөтен аяк астында оны чист тартып койса берләрне, юабыз койса берләрне инде шулай кип булай гына киптерәсең. И безнең себеркеләрендә бик яхшы алалар. Көн сайын 2 тонна макулатура тире җыялар. Узган ел хөкүмәт тире җыйган өчен райполарга субсидия бирә башлаган. Шуңа җыю бәясен күтәрә алганнар. Менә бу тире җыюга 1 килограммга 10 сум алар бирәләр инде, субсидия бирәләр. Ул безнең тире бәясен күбрәк күтәреп җыярга мөмкинлек бирә. Ул 25-30 сумнан шулай ук. Сарык янында 1 килограммга 30 сум менә шул субсидия бирәләр. Ул тоже
бик зур ярдәм итә инде. Әле райпо системасынан күп тармак буенча эшне оештырырга өйрәнергә кирәк. Аеруча халык күпләп җитештергән продукцияны җыеп алып, аннан файда ясарга тәҗрибәне күрше төбәк Оренбургтан алалар. Безнең кооператорлар узган ел шунда барып өйрәнгән. Бер яңалыкны инде быел ук кертмәкчеләр. Яшелчә вакытында без халыктан яшелчәләрне, артык яшелчәләрне җыеп алырга тиеш. Менә шуның өстендә без эшлибез. Без инде менә Кукмар районында, хәзер Актаныш районында быел башлыйбыз. Потреб кооперация системасы Оренбургта моның бик яхшы эшли. Потому что без халыкка инде bütün төрле сортлар да тузларга бармый. Хәзер менә без быел инде именно шушы Кукмар районындагы халыкларга үзебез семинар эшләмәкче булабыз. Именно бу семинарлар инде безнең сортлары тузлый торганга ярый торган. Димәк, көзгә райпо кибетләрендә 3 литрлы банкыда тузлаган яшелчәләр дә пәйда булачак. Совет шырындагы кебек җитештерганны сатарга да өйрәнергә кирәк. Җитәкчелек халык белән эшләүчеләр бу атнада кулланучылар берлегенең еллык йомгак ясау җыелышында да шул проблемаларны күтәрә. Если будут какие-то предложения, мы... Кызыклы тәкъдимнәрне әйтергә курыкмаска кирәк. Без аларның иң отышлыларын президентка да җиткерәчәкбез. Шунысы сөендерә, шәһәрләрдә генә түгел, авылларда да җәмәгать туклануына ихтыяҗ арта. Ниндидер продукция җитештереп тәкъдим итү уңай нәтиҗәсен бирә. Төрле күргәзмәләрдә, ярминкәләрдә без моның бик кирәкле булуын күрәбез. Россиянең башка төбәкләре киресенчә Татарстан тәҗрибәсен килеп өйрәнмәкче. Мисал өчен бездә автокибетләр белән йөрүчеләргә һәр 11 километр өчен дәүләт ярдәме каралган. Бер-берсеннән ерак урнашкан торак пунктлар өчен бу аеруча отышлы булыр иде диләр. Руслан Судинов, Филүзә Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Рәмзил Гарипов, Алмаз Зияддинов, Илшат Мөхәммәтов. Яңа гасыр каналы. Хәзер атнаның рәсми яңалыкларына рәсми булмаган күзәтүебез МММ+. Рөстәм Миннеханов бу атнада федераль җитәкчеләр белән узган киңәшмәләрдә катнашты. Казанга бер артлы берничә кунак килде. Ростехнадзор утырышында иминлек мәсьәләләрен ачыкладылар. Куркыныч җитештерү объектларының иң күбе Татарстанда урнашкан. Дары заводына тукталдылар. Үткән елларда шортлап куркытып турса, быел начар яктан телгә алынмады. Вашим приходом, тьфу-тьфу, пока как бы не сглазить. Татар юрап китря, татарин наговаривает, поэтому... Я всегда лучше предпочитаю молчать про пороховой завод, чем говорить. Минтимер Шәймиев Казанда 3 телдә белем бирүче мәктәпне оештыру буенча киңәшмә уздырды. Бу яңа белем йорты адымнар белем һәм бердәмлеккә юл дип аталачак. Аны дәүләт киңәшчесе үзе тәкъдим иткән иде. Очрашуда концепция белән таныштылар. Фәрит Мөхәммәтшин бу атнада дәүләт советының чираттагы сессиясын билгеләде. Ул 14-дә узачак. Бу көнне машина кую белән бәйле проблеманы карадылар. Дәүләт парковкаларында машинаның номерын салдырып, парковка өчен түләмәүчеләр күбәйгән. Бу мәсьәлә буенча Россия хөкүмәте башлыгы Дмитрий Медведевка мөрәҗәгать юлланачак. Монда төп нигезендә теге кремен арттырырга дигән сүз түгел. Штраф салып. Менә тәртип салырга бу мәсьәләдә һәм бөтенебезне бер иттерергә. Алексей Песошин урманчылыкка багышланган киңәшмәдә катнашты. Казанга Рослесхоз башлыгы Игорь Валентик килгән иде. Бүген Татарстан урманнарында 18 янгын сүндерү станциясе бар. Түбән Кама белән Нурлат районында тагын 2 төзеләчәк. Быелдан урманнар турында яңа закон гамәлгә керә. Алар яшеллеккә кем хуҗа булуын ачыкларга мөмкинлек бирәчәк. Министерством лесного хозяйства республики комплекс мероприятий по охране, защите и воспроизводству лесов в рамках доведенного государственного задания был выполнен в полном объеме. Илсур Метшин Салават күперендәге Импульс исемле клубта һәм балалар хастаханәсе филиалында булды. Клубта 520 кеше шөгыльләнә. Балалардан тыш монда зурлар да рәхәтләнеп йөри. Илсур Метшин яңа 2 бакча төзелүен хәбәр итте. Ул сырхауханәне дә карады. Хәзер балаңа авырып китсә, Казанга йөрергә кирәкми. Мы с населением когда встречались. Без халык белән очрашканда гел хастаханә юклыктан зарлана иделәр. Алар юдинага йөрде. Хәзер табиблар күршедә генә утыра. Районнардагы демография темасын дәвам итсәк, без генә түгел, күршеләр дә азая. Башкортстанда туучылар саны узган ел 4,7%-ка төшкән. Аларда 47 меңнән артык бала туган. Татарстанда 46700 генә. Туучылар бездә якынча 4%-ка кими. Кими, әмма акрынлап. Бу гаиләләрне социаль яклау буенча федераль һәм республика дәрәҗәсендә күрелгән өстәмә чараларның тәүге нәтиҗәсе диләр безнең ЗАГСта. Әлбәттә, һәр төбәктә демографияны төрлечә арттыралар. Дөресен әйткәндә, Башкортстан сизелерлек гаҗәпләндерде. Алар 4 ел дәвамында 9 балалы гаиләләргә ел сайын 600 мең сум акча биргән. Быелдан аны 8 балаларга да түли башлыйлар. Үзем күптән җәннәттә, күршем өчен борчылам диләр безнең якта. Без уйлаштык та, бу очракта кем өчен борчылырга тиеш? Теманы Гөлнар Сайфетдинова өйрәнде.
Әбдірақиповлар ғаиләсендә 8 бала йөгереп йөри. Олысына 18, бәләкәйенә әле яшь ярым гына. Үз йортлары белән торалар, 600 мең сум акча биреләчәк дигән хәбәрне ишеткәннәр. Кулга керүен түземсезлек белән көтәләр. Получить эти деньги. Шушы акчаларны тизрәк алып, хуҗалыкта башланган төзелешләрне тәмамларга иде. Балаларга да уңайлы булыр иде. Бүгенге көндә бик кирәкле акчалар, потому что үз йортлары бетерәләр. Эшләп бетмәгән эшләр бик күп. Йортта да менә потолоклары бар, әле гаражларын эшләп бетмәгән, капкалары, мунчалары, бассейннары. Яңалык 8 һәм аннан да күбрәк балалары булган гаиләләргә кагыла. Бу адымга Башкортстанда әкренләп баралар. 2001 елда мәсәлән 10 балаларга микроавтобус бирә башлаганнар. 2008дә бу исемлеккә 9 балалар да кертелә. Барлыгы 85 гаиләгә транспорт бирелгән. 4 ел элек автобуслар урынына 9 балаларга бер тапкыр 600 мең сум бирә башлыйлар. Быелдан башлап, ел сайын 8 бала тәрбияләгән 50 чамасы гаилә шундый пособияне алачак. Республика бюджетыннан пособие өчен елда 28 миллион сум акча бүленәчәк. Менә бик яхшы булыр безгә микроавтобус, например, подарить. Башкортстанда торсалар да Ишевларда үз хыялын чынга ашырыр иде. Алар Татарстанның Әлмәт районыннан. Гаилә белән сыярлык транспорт булсын иде диләр. Аларда 11 бала, игезәкләре генә дә 3 пар. Лилия шәхси эшмәкәр мохтаҗлык кичермәсәләр дә, бала күбрәк булган сайын гаиләләргә ярдәм дә күбрәк булырга тиеш дип саныйлар. И без ипотекада, например, бик ярдәм, конечно, кирәк ул. Не только безнең семьяга, бөтен многодетный семьялар нуждаются инде в поддержке. Менә монда алар йоклай. Менә заниматься итәләр спорт белән. Әгәр гаиләдә 3 һәм аннан да күбрәк бала икән, ул күп балалы санала. Башкортстанда да, Татарстанда да шулай. Күрше республиканың 8 балаларга 600 мең сум бирү карарыннан кала, 2 төбәк социаль ярдәм күрсәтү өлкәсендә тагын ниләр белән аерыласың? Льгота монда язылган 1126 сум. Татарстанда күп балалыларга торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүнең 30%-на ташлама ясыйлар. Гаилә аз керемле булса, өстәп субсидия дә бирелә. Бу төр ярдәм 2 республика өчен дә хас. Күп балалы гаиләдә үсүче мәктәп һәм һөнәри белем бирү учреждениеләрендә укучыларга Татарстанда юл йөрү өчен айлык субсидия бирелә. Быел аның күләме 295 сум, балага 18 яшь тулганчы. Әхмәдуллиннарда әлеге субсидиядан файда зур. 6 баланың 4-се мәктәп яшендә. Укудан соң түгәрәкләргә шәһәрнең 2нче башына берничә транспортта баралар. Анда пересадка белән бик күп акча китә. А болай проездной белән бик удобно. Башкортстанда социаль юл йөрү билеты өчен субсидия бирмиләр, аларда кереме аз булса, күп балаларга 2 елга бер мәртәбә мәктәп киеменә киткән чыгымнарга компенсация ясала. Мәктәп һәм һөнәри уку йортларында бушлай ашаталар. Бездә мәктәпкә әзерләнергә булыш акциясе бар. Аларда 6 яшькә кадәр табиб рецепты буенча дарулар бушлай бирелә. Татарстанда да 6 яшькә кадәрле балаларга дару алу өчен субсидия каралган. Бездә дә, анда да күп балалы гаиләдән булучыларга мәктәпкәчә белем бирү учреждениесенә алганда өстенлек бар. Ана үз хукукын, үзенең шартларын намус белән үткәрә икән, ана вазифаларын үти икән, ул аның балалар саны 5тән артык булса, ул хөкүмәттән аерым зур хөкүмәт наградасына лаек була. Ана даны дигән, материнская слава дигән медалебез бар. Һәм инде ул хатын-кызларга аерым бер тапкыр күләмендә акча каралган, шул медальгә лаек булганда. Аннарсын без беләбез, 2018 елдан, сез дә беләсез, безнең республикабызда аерым 29 яшькә кадәр 3нче баланы таба икән хатын-кыз, аңгар бер тапкыр аерым акчалата 100 мең сум акча бирелә. Башкортстанда күп балалы аз керемле гаиләдә 3нче булып һәм аннан соң туган балаларга яшь ярымнан 3 яшькә кадәр бирелә торган айлык түләү бар. Татарстанда аз керемле гаиләдә һәр балага пособие рәсмиләштерергә мөмкин. Ул 16 яшь тулганчы бирелә. 3 яшькә кадәр сөт продуктлары белән тәэмин итәләр. Гаиләдә бер юлы 3 бала туганда һәрберсе өчен бер тапкыр 10 мең сумлык пособие бирелә. Бала тугач бирелә торган пособиеләр бездә дә, аларда да бар. Бушлай җир участокларын 2 республикада да бирәләр. 6% ипотека бу инде Россия күләмендә. Башкортстанның тагын бер өстенлеге, анда федераль ана капиталына тиң төбәк программасы бар. Уллыкка я кызлыкка алынган һәр бала өчен 453 мең сум күләмендә акча бирелә.
Ул бала инвалид булса, тагын 100 000 сум өстәлә. Татарстанда уллыкка я кызлыкка алынган физик мөмкинлеге шикле балага 200 000 сум бирелә. Билгеле, бу федераль түләүләргә өстәп. Сейчас депутаты занимаются тем, что хотят уравнять. Депутатлар Россиядагы барлык күп балалы гаиләләрне тигезләргә теле бит иң яхшы тәҗрибәләрне туплап, барсы өчен уртак кагыйдәләрне кабул итәргә. Мәсәлән, Мәскәүдә финанс ярдәм күпкә артыграк. Кулланучы кәрҗиненә булган аермага компенсацияны алыйк. Ул аз гына үзгәрсә дә, акча өстәлә. Бала күбрәк булган саен сумма да арта. Бушлай ашату, мәктәп киеме бирү ни өчен бездә дә кулланмаска? Ярдәм артык булмый. Хәзер бит күпләр бала табарга курка. Күрше республикада хәзер 45 000 күп балалы гаилә исәпләнә. Шуларның 24 000 төрле социаль ярдәм чараларыннан файдалана. Татарстанда 35 000-гә якын шундый гаиләгә ярдәм күрсәтелә. Пособие, субсидияләр, аңлашылганча түләүләрнең күләме, бирү шартларында аерма бар һәм бу чагыштыруда 8 балаларга биреләчәк 600 000 сум Башкортстан файдасына зур плюс булып тора. Гөлназ Сайфетдинова, Фәйрүзә Мәҗитова, Рузил Имамов, Марат Зайдуллин, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Эфирда хәзер кодак вакыты, атнаның үткен яңалыкларын Данил Сафаров тәкъдим итә. Исәнмесез. Яшәгәндәй булгандай Америкада бер малай. Бу әкият түгел, шын хәл. Малайны мәктәптә сыйныфташлары үчекләгән. Барысына да фамилиясе гаепле. Трамп. Баланы мәктәптә җәберләүнең дә модалы термины бар хәзер. Буллинг. Социологлар фикеренчә, буллингтан зыян күрүче укучыларның саны 30%-ка җитәргә мөмкин. Хәер, сүз башын бит шүрәле. Трамп фамилияле кечкенә малайның проблемасы турында ишеткәч, Америка президентының яшь хатыны фамилиядәшен рәсми чарага чакырган, президент чыгышын тыңларга. Янәсе классташлары беренче леди белән утырганын күрәчәк тә, бүтән әбиҗәт итмәячәкләр. Максат саваплы, афәрин яшь килен. Тик хәерчегә җил каршы дигәндәй, нәтиҗәсе киресенчә була. Малай президентның күңелсез нытыгын тыңлаганда, йоклап китә. Һәм бөтен дөньяга менә шушы фото тарала. Мескен балага хәзер мәктәпне алыштырасы булмагае. Перевоспитывается. Отлично. А почему шептом спит? Спит? Сизгәнегез бар микән, түләүләрдәге ялгышлыклар һәрвакыт диярлек сезнең файдага булмый. Ә Чиләбедә булган. Бер бабайга пенсиясын 3 тиенгә күбрәк китергәннәр. Аллага шөкер, пенсиям артты дип дуга кылырга өлгерми, хат килеп төшә. 3 тиенне срочно кайтарыгыз. Пенсия фондында 15-20 сумга конверт сатып алганнар, кемдер утырып хат язган, шуны принтердан чыгарганнар, кемдер почтага илткән, машиналары шушны алып килгәннәр. Почтальон апа өйгә китереп киткән, бу ниндидер алтын 3 тиенлек килеп чыга бит. Әмма пенсия фонды әйтүенчә, 1 тиен булса да хат җибәрергә тиешбез ди, канун таләбе. 15 тиендә 15 тиен, була 25 тиен. Әмин бабай урынында бу 3 тиенне тиз генә кайтармас идем. Кызык бит, пеннилар санап 5 тиенгә әйләнерме, аны тартып алырга приставлар җибәрерләрме? Кыйммәт мәзәк түгел бит күңел күтәрергә. Әмма бабай андый хулиган буын түгел шул. Ярты тиен бирәчәгең булса да, 2 сәгать чират торып түли торган җаваплы буын. Казанда бер татар кафесына кердек. Әйе, Казанда татар кафелары да бар. Бала уйнату майданчыгында кызыклы буй үлчәгеч куйганнар. Бер рус телле әти малайын үлчәп карады да, сабый дип шатланды. Әллә мин әйтәм, линейканы Татарстан районнары белән билгеләгәннәрме? Питрәш, Ширмешәнне узып, Шүпрәлегә үсеп җитәсең, аннары Актаныш белән Сабага да күп калмый. Креатив бит бу. Барып караган идем, юк икән, сабый дип язылган. Әйе, татар язулары еш очрый, тик тәрҗемәләрдән чәчләр үрә торырлык. Түбән Камада төшереп алынган бу элмәтакта барысында йыгып салды. Кардиотокография плода дигәнне булай тәрҗемә иткәннәр, җиләк кардиотокографиясе. Бу бүлмәгә кергәндә бахила кияргә онытмагыз һәм кәрҗин эләктерегез. Ә вдруг кирәге чыгар. Безнең әби бабайларны 3 тиенлек хат белән генә куркытып булмый инде анысы. Әнә Саба районының Иләбәр авылында яшәүче өлкәннәр әбиләр пати клубы оештырган. Оныклар тәрбиялисе, 5 вакыт намаз укыйсы, кар кирисе, сыер савасы бар дип тормыялар. 30 әби эш бетереп таудан чанашуарга чыгып китә. Әле шулай җыелып Казанга боулинг уйнарга да йөри башлаганнар. Булганнан бар да булуын Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Безнең Иләбәр әбиләре чанашуарга баралар. Уна, никадәр чанашуарга туган беләсезме? Әйдә барыгыз әле, хәтләп яйтып кайтырбыз әле.
Ey kızlar bilmenimi de yoksa bitir almadım değil. Instagramda 4000 лайк жиған видеоның тарихы шулай башлана. Исмегүл ханым эшен ташлап аларга кушыла. Шуфайтып күрсәтәсем килде инде үзе безнең иләбәр әбиләрен менә нинди булган алар, нинди тырышлар алар. Исмегүл ханым блогер, кызлары телефон алып кайтып биргәч ризык пешерү рецептларын Instagramга урнаштыра башлый. Ул бит инде сторисга куйганнан соң кеше бит инде бәк күп керә, карый. Авыллары белән шундый булып чыктылар. Иләбәр әбиләре клуб йолдызлары, конкурс, фестиваль, бәйрәм оештыру дисеңме, шәршәмбе саен бергә җыелып укыйлар, мәдәни чараларга әзерләнәләр. Бәлеш бәйрәм итеп уздырыбыз дип бу чараны. Сез каршы килмәссез, Шайбет. Ашарга яратабыз, тамак татып кайтыр. Әйдәгез кызлар тагы бер искитиште әзерләйәле. Урамга чыгасы килә, кеше күрәсе килә. Пенсияга чыккан шулай икән ул. Казанга барып боулингта уйнап кайтканнар хәтта. Калмаган бейләр нинди? Үзе күңелле бит инде ул безнең яшьтә андай уен уйнавы. Анда бөтенсе карап торалар безнең уйнаганны. Менә бу ел җәйгә инде алар берсе пароход тап барам диләр. Яшьләрдән калышмаска тиешләр. Алар бит инде элек эшләгәннәр, аларга бер нинди ял булмаган. Иң яратканы нәрсә дип уйлыйсыз? Әлбәттә, тавышу. Безне дә алып киттеләр. Ни өчен шулай таушырга йөрисезләр? Нәрсәсен ошый ул сезгә? Ничек ышанмасын инде таушу. Безнең бит инде ул балачактагы иң яраткан, иң күңелгә сеңеп калган әйбер бит инде. Без дә әлеге флешмобка кушылырга уйладык. Чана шуарга бик тә рәхәт икән ул. Айруча менә шушылай утырып яисә ятып барганда. Карлар ява тынгына, күңелем сиңа ашкына. Өшөп килер камённарыма. Менә ул Иләбәр авылының танылган кала тавы. Җәен биредә 20шәр чиләк җиләк җыялар, ә инде кышын нәкъ менә шушында чана шуарга киләләр дә әбиләребез. Аларның бу шөгыле бөтен җирдән дәва, башкаларга да шуны телиләр. Кызлар, рәхмәт сезгә, бик зур, бик шәп булды. Сабар районыннан Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Без хәзер тормыш ямын ничек табарга, кемнән үрнәк алырга икәнен беләбез инде. Шушының белән адымнар вакыты тәмам, киләсе атнада күрешербез. Исән-имин булыгыз.